الله أكبر الله أكبر الله أكبر إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد هيشيكسز برشا مقطو خمد وثناجا غلمنرنن ربصي بزنن خوجابس وتربيشبز الله سبحانه وتعالى جنا لايقlı شهادت كترم الله تن başqa gıybedetke layıqlı ilah yok hem Muhammed Abdullah oğlu anın sonu ilşisi ve peygamberi. Allah Rabbimiz Subhanahu ve Teala izgi Kur'an kitabında ayta أَفَحَسِبْتُمْ أَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ Eller siz uyluysuz mu biz sizni maksatsız oyun külkü için bu dünyada bar kıldık ve ölgenden soň siz yanadan bizning yanına qaytmazsız diye uyluysuz mu diye Allah Rabbimiz Mü'minun suresinin 115. ayetinde. Bizlerini uylarga şakıra, biz tuabız, kesip itemiz, mal rizıklarını kullanabız ve Allah Subhanahu ve Teala soru yukka gana siz bu dünyaya kildigiz diye uyluysuz mu ne diye? Yok hiç şiksiz Allah Subhanahu ve Teala bu alemni, bu dünyanı bar kıldı maksat bilen ve bizlerinin dünya turmuşumuzun maksatını beyan etip liyebluvekum eyyukum ahsanu amela sizning qaysig'izning ishlari, g'amalları yaxshiroq ekanligin sınar üçün bar qildim deb aytdi Alloh taolo. Bu dunyo sınav maydoni. Va hech cheksiz sinovdan so'ng Alloh qarshina qaytasimiz bor. Ham qilgan g'amallari biz uchun javob tutasimiz bor. Va bu sinov Alloh subhanahu va taolo ani turli ravishda bizga keltiradi. Şiir bilen sınıy, ağırlıklar, yuğaltılar, açlıklar hem başka türlü bizge ağır bulgan gameller, vakigalar bilen bizni sınıy. Hem şulay yok sınavlarının bir türü Allah Teala bu dünyada qay bir vakitlarını zorluy, ihtiram ite, hürmetli. Ve biz anın kılları bularak Allah hürmet zor itken zorlagan aybirlerge nişik qararbız, nişik özümüzni şularga qarata tuturbuz ikenliken Allah Teala sınıy. Allah Subhanahu ve Teala zorluy qaybir günlerini, Cumğa günü mesela, Arafa günü, Aşura günü, Allah Subhanahu ve Teala zorluy aylarını. Ve eligi uluğ zorlangan aylarının birisine biz sizning bilen tağın kiriştik. Ol Rajab ayı. Rajab ayı ol bizning zorlangan aylardan. Emme lekin anın uluğluğu zorluğu nersedesin. Biz bilemiz Ramazan ayında uraza tutu bizge farız. Ramazan ayı şunun bilen üstün. Zulhicce ayında biz haş kılabız şuna ol üstün ay. Emme lekin qarasak Rajab ayında nindidir mahsus bilgilengen, eytilgen gıybedet gameller yok. Lekin ol barbar uluğ ay. Çünkü ol haram aylarının birisi. Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an'da ayta
«Инна иддата шухури инда Аллахи 12 шахран фи китабиллахи йаума халакас самавати вал ард». Дөреслектә Аллаһ каршында айларның саны җир һәм күкләрне бар кылган көннән бирле 12 булды ди. Аллаһ Тәала 12 ай ясады. Минха арбаатун хурум, ва бу 12 айның 4-се харам ай диде. Фала тазлиму фихинна анфусакум. Залика ад-динул каййим. Әле шушы тугры дин, шуның буенча гамәл кылыгыз ва бу айларда үз-үзегезгә зыян салмагыз ди. Демәк 12 ай, 12 айның 4-се харам. Нинди 4 ай харамсың дигәндә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: «Ас-санату 12 шахра, минха арбаатун хурум, 3 мутавалият, Зул-Қаъда ва Зул-Хиджа вал Мухаррам ва Раджаб». 12 айның 4-се харам ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Ул айларның 3-се бер рәттән килә. Зул-Қаъда, Зул-Хиджа һәм Ал-Мухаррам айы. 3-се бер рәттән килә. Берсе айрым. Ул Раджаб айы ди. Менә харам айы дип әйтәбез. Нәрсә дигән сүз ул харам айы? Харам дигән сүзне без гомумән еш ишетәбез. Бусы харам, тигесе харам, өченчесе харам. Харам ризык, харам ишемлек, харам кәсеп, харам гамәл дип. Харам дигән сүз гарәп теленнән тыелган, запретное дигәнне аңлата. Ва шәргый төшенчә буларак, ул шундый гамәл, аны Аллаһ субханаһу ва тааля тыйды. Әгәр дә кемдер шушы гамәлгә эләгә, шуны эшли, Аллаһ каршында бу кеше гөнаһ эшләгән була. Әгәр дә Аллаһның әмренә буйсынып, шушы харам әйбердән ул сакланса, аннан читләшсә, аңа калдырган өчен савап язылачак. Менә ул харам дигән сүз нәрсә? Димәк, харамны эшләүчегә Аллаһ каршында гөнаһ, харамны калдырган кешегә савап бирелә. Ва бу айларны Аллаһ Тәала харам дип әйтте. Ни өчен? Чөнки бу айларда безнең тәфсир галимнәре әйткәнчә, аларның берсе Катада ул-Улуг табиин, бу айда эшләнгән гөнаһ, аның куркынышы тагы да зуррак. Бу айда эшләнгән начарлык, бозыклык, тыелган эш эшләнсә, аның гөнаһысы тагы да зуррак була бу айда. Ягъни без беләбез, гөнаһ гамәлләр алар харам. Әгәр дә бу харам эшне харам айда эшли икән, бу икеләтә харам килеп чыга. Шуңа да аның гөнаһысы тагы да зуррак. Ва харам дигәндә җәмәгать, харамның төрләре бик күп. Гөнаһлар алар күп төрлегә бүленә. Зур гөнаһлар, кеше гөнаһлар. Зур гөнаһларны гына Имам Аз-Захаби безнең 73 зур гөнаһ китерә үз китабында. Аннан тыш кеше гөнаһлар бар. Һәм шушы гөнаһларның нинди генә без эшләмәсәк, ул кешегә гөнаһ язылыр. Һәм бу айларда эшләнсә, айруша гөнаһысы зуррак булачак. Һәм без шундый айга кирдек җәмәгать. Бу гади ай түгел. Бу гади ай түгел. Бу айда Аллаһның тыйганнарыннан сакланмасак, гөнаһысы тагы да зуррак була. Әгәр дә бу айда телебезне саклый алмыйчы, кемнеңдер гайбәтен сатабыз, бухтан сөйләсә кеше, ялган сөйләсә, начар сүз әйтеп сүгенеп җибәрсә, бу айда гөнаһысы тагы да зуррак. Әгәр дә кеше күзен саклый алмый, тыелган харам әйберләргә карап йөри, колагын саклый алмый, теләсә нәрсә тыңлап йөри, бу айда гөнаһысы тагы да зуррак. Әгәр дә кеше башкаларны рәнҗетә, аларның хакына керә,
әти әнисе белән бәхәскә керә, туганлык җепләрен өзә, күрше хакына керә. Бу айда гөнаһысы тагы да зуррак. Әгәр дә кеше үзенең вазифасын тиешле рәвештә үтәми, эшли, килешү төзеп, әмма ләкин кешеләрне ялганлап, эшен тиешле дәрәҗәдә үтәмичә, малын кәсеп итеп ала, аның гөнаһысы тагы да зуррак. Харам юл белән риба аша, үзенә мал-мөлкәт, байлык туплый икән, бу айда гөнаһысы тагы да зуррак, җәмәгать. Шуңа күрә нинди генә гамәл булмасын, харам ул безнең дуңгыз итен ашау, аракы эчү, тәмәке тарту гына түгел, юк, харамның төрләре бик күп. Һәм без алардан сак буларга тиешбез. Айыруча бу айларда. Шуңа да Аллаһ субханаһу ва тааля безгә әйтә: "Вала тазлиму фихинна анфусакум", шушы 4 айда, шушы харам айда тыелган гамәлләрне эшләп, үз-үзегезгә зулым салмагыз дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Чөнки бу айда гөнаһларның авырлыгы, зурлыгы тагы да көчлерәк. Ва Аллаһ субханаһу ва тааля каршына кайтасыбыз бар, җавап бирәсебез бар үзебезнең гамәлләребез ва эшләребез өчен. Ва Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. Инде без беләбез Аллаһның тыйган әйберләрен, харамнарны беләбез. Харам айына кирдек, һәм кимдә ким Аллаһ зурлаган, хөрмәт иткән, харам куйган әйберләрне зурлый икән, ул да аны хөрмәт итә икән, Аллаһ каршында ул хәерле дәрәҗәгә ирешер дип әйтте Аллаһ Тәгалә. Шуңа да җәмәгать безгә ихтибарлы булырга кирәк. Нинди айда яшәгәнебезне, нинди вакытта яшәгәнебезне истә тотырга кирәк. Мәчеттәбез, урамдамы без, өйдәме без, кибеттәме, шифаханәдәме, кайда гына булмасак, без хәзер кирдек харам айга. Шуны истә тотыйк. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Дорогие братья, мы с вами вошли в еще один месяц, месяц Раджаб, который является запретным месяцем, харам. В этом месяце любые грехи становятся еще тяжелее. Грех за проступок, за ослушание Всевышнего Аллаха, он еще больше. Однако в этом месяце также любые благие деяния, их награда будет тоже выше. Катада, рахимахуллах, великий табиин, толкователь Корана, так и сказал: в запретные месяцы грех за ослушание, он больше, но также награда за совершенные благие деяния, она, несомненно, выше. И поэтому одновременно с тем, что мы сторонимся, мы стараемся уберечься от запретного, от харама, от того, что Всевышний Аллах возненавидел, от того, что Он для нас запретил, мы также в эти месяцы, сейчас у нас месяц Раджаб, мы должны стараться совершать как можно больше благих дел. И одним из благих дел является, несомненно, возведение домов Аллаха. Возведение тех сооружений, домов, где собираются рабы Аллаха, поминают Его, совершают молитву, получают знания, изучают свою религию, мечети. И, альхамдулилля, у нас в городе строится новая мечеть, мы об этом все знаем. Да, и сейчас у нас новый этап в постройке мечети. Нам нужно облицовать, покрыть нашу мечеть. И для того, чтобы мечеть, она долгие годы еще прослужила, иншаллах, да, было принято решение использовать высококачественные немецкие клинкерные кирпичи. Да, они дорогие, но, иншаллах, они будут долго служить и защищать нашу мечеть от влаги, да, от того, чтобы ее могло разрушить. И стоимость одного кирпича вместе с закладкой оценивается в 200 рублей, а всего нужно 51 800 кирпичей.
на строящуюся нашу мечеть. Один кирпич 200 рублей. И каждый из нас может заложить свой кирпич в эту строящуюся мечеть, иншаллах. Может, кто-то 2 кирпича, кто-то может 10, а может, кто-то еще больше. Можно от всей семьи, за каждого члена семьи по кирпичику заложить в мечеть. И таким образом, иншаллах, мы все вместе будем участвовать в этом благом деле. Не надо думать: о, я не смогу участвовать, вот люди есть богатые, они только опережают нас в этих благих делах. Нет, но как мы видим, что даже один кирпич ты положи, иншаллах, это будет великой наградой перед Аллахом в судный день. И как пророк, саллаллаху алейхи вассалям, нам сказал: тому, кто построит мечеть, Аллах Всевышний построит дом в раю. И знаете же то, что дома в раю, их кирпичи, они не из песка и не из глины, а как пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: лябинату захабин ва лябинату фидда. Эти кирпичи, они из золота, и они из серебра. И раствор, который их скрепляет, он смешан с шафраном. Благоухания исходят от этих строений и домов. Поэтому есть возможность, альхамдулилля, принять участие. Заложите кирпич в строящуюся мечеть, и иншаллах, Аллах заложит нам золотые кирпичи для наших сооружений в раю. Аллаху Акбар, Аллаху Акбар, Аллаху